А ну, поди на речку, налови мне рыбы и накорми ухой! Эх, неохота, царь-батюшка! А ну, немедленно иди за рыбой! Брать! Ну, во-первых, царь-батюшка, нужно прорубить лед. Да чего тут такого? Смотри, вот так делаешь, оп! Я могу вот так, вот так, вот так. Во-вторых, нужно подождать, пока рыба словится. Ну подождем, чего тут такого? Времени-то у нас много. А если не словится? Да словится, я тебя уверяю. Эй, рыба! Тут холодно, царь-батюшка. Вот ты! А если не пойду, царь-батюшка разгневается. Конечно! Эх, была не была! Тогда моя удочка. Молодежь! Опа! Да где ты? Ловись, рыбка большая и маленькая! Дурик! Ловись! Дурик! Что ты ловится, царь-батюшка? Ты тут ничего не поймаешь, иди туда! Туда? Да, туда! Эй, молодежь! Здесь поймаешь! Ловись, рыбка большая и маленькая! Ловится! Ловится! Здоровая! На целое ведро ухи хватит! Какой-то рыбы мы весь город накормим, а? Отпусти меня, Емелюша! Я исполню твои 3 желания! Три желания? И везет же дуракам! Емеля, Емеля, проси чего-нибудь во благо города! Давай! Наши мензелинские так работящие и очень трудолюбивые! Ну, да! Вон как обустроили, реставрировали мост Екатеринский, да, отремонтировали парк Мусы Джалиля. Конечно! 3-ю школу. Да! И еще построили новый детский садик. Да! Ничего не надо. Ты абсолютно прав. Мензелинцы благоустраивают свой город, выращивают хлеб, и дела у них ладятся. Да! Рыбка золотая! А ну-ка давай навари ухи, да так, чтоб всем хватило! Эх! Это мне по плечу, царь-батюшка! Давай. Ловись, рыбка большая-пребольшая! Варись, уха, вкусная-превкусная! А вот и она, наваристая и прозрачная! Отведайте нашего угощения! А теперь пора спать! Давай, какой спать? Гостей угощай! Давайте! Эй! Ах, рыбалка ты, рыбалка, веселишь ты рыбака, целый день он ловил, отлежали все пока. Ах, рыбалка ты, рыбалка, увлечение страстное, как ты удочку закинул, так и жизнь прекрасная. Спортсмены у нас, да? Вас встречает вершина Олимпа. Добрый день. Отведайте наши самые горячие ухи, которые приготовлены на углях и в котельке. Наши предки суп любой называли вставюхой, и была у них уха из гуся и петуха. Ух! Здравствуйте, дорогие! Приглашаем вас в наше старое сельское поселение, кадетскую школу-интернат, нашу харчевню 3 пескарей. Угощаем вас ухой солдатской, фирменной, с полешек. Наша команда по щучьему велению, наш девиз: душа поет, когда клюет. Это Айдар Фасалахович, әйдәгез узыгыз. Безнең бөтен ризык. Бусы табан каян таптыгыз? Кара балык. Бәтәч менә әбине тоттык, егетләр тота торды, без эшли тордык. Наша команда Ромашки! Любим, не любим, а вытянуть поможем! 3-4. Много рыбы в нашей речке, не ленись только ловить. Но если шторм нагрянет, быстро к берегу плыви. Касание уха томится, льешь карась, даже ребец. А когда уха застынет, славный будет холодец. Да, молодцы. Когда девизлар язып куйдык, душа поет, когда клюет, менә балыкка дигән штаб балыкчыларны направлять җибәрдек. Уха наша непростая, уха наша с ромашкой, Татар телендә просветительская. дә язырга кирәк. Обязательно. Икенчедән англича да язабыз әле. Просветительская с ромашкой. Секретом, ингредиентом. Отвар ромашки. Приятное с полезным. Оригинальный. Давайте. Безнең Минзәлә ягы бик кунакчыл, мул як. Ел саен матур гадәткә кергән Уха фестивале гына ни тора. Күпме кунакларны үз итә бу бәйрәм. Тәмле балык ризыклары белән сыйлый, хөрмәтли. Бу бәйрәмгә күрше районнардан да яратып киләләр. Быел да фестиваль кил колач җыеп үзен чакыра. Фестивальне зурлап, тәмләп уздыруга барлык көчен, ярдәмен куйган Минзәлә районы башлыгы Айдар Фасашка рәхмәтебез чиксез зур. Бездә Минзәлә коммуналь челтәрләре ел саен бу фестивальгә бик теләп катнашабыз. Районыбыз балыклы як. Ык елгасында нинди генә балыклар шаккатырмый. Ә без шул балыклардан нинди генә ризыклар әзерләмибез. Кунакларыбызны сыйлыйбыз, хөрмәт итәбез. Уха дигәч тә, ул бит бер генә балыктан әзерләнми инде. Үз пешерү, үз серләре бар. Ә балыклар төрле елгабызда безнең бик күп. Корбан балыгы, алабуга, судак, җәен, кара балык һәм дә башкалар. Тозланган балыкның нинди төрләрен генә әзерләмибез. Маринадланган балык дисеңме, төрле балык икралары барысы да шушы фестивальдә авыз итә аласыз. Кыздырылган балыктан да иң тәмлесе безнеке. Барлык ризыклар әзерләү зур хезмәт һәм осталык сорый. Күңел җылысын биреп әзерләргә кирәк. Яратып башкарган эш кенә уңышлы була ул. Дуслар, кунаклар, рәхим итегез. Тәмле ризыклар белән сыйланып, сыйланып авыз итегез. Приглашаем всех к столу. Владыка морей, океанов, рек больших и речушек малых, всех болот, омутов и затонов, всех озер и прудов водоемов. Гости дорогие, рад приветствовать вас на дне морском, в царстве, где я правлю я, царь Нептун. Хочу познакомить вас со своей женою Суаназе. Я живу на дне морском, во дворце из лилий, вместе с дочерьми и мужем, рыбами чудными. У меня красивый хвост и волшебный голос, и искрится под водой золотистый волос. Вижу, вы гости смелые и умелые. Хочу познакомить вас со своими дочерьми-русалками. Вы образованные, учились в разных уголках страны, но совсем забыли свой родной морской язык. Помогите мне поднять их и награжу наградами. Всем здравствуйте, добро пожаловать. Ай-яй, малай. Монда братка гуляйть итәргә була. Так, молодцы. Хәерле көн телим барчагызга, кояшлы көн телим илләргә, хәерле көн телим татарларга, хәерле көн урыс дусларга. Бездә бүген зур бәйрәм, бездә бүген Уха бәйрәме, җырлар уза, бер бездә бүген гөрләп торсын Минзәлә яры. Отцов сыграл, Приветствуем вас, о великий вождь района и гости фестиваля! К вам мы попали издалека, прибыли прямо из Африки. Знакомиться-то будем? Очень мы Мензелинск любим. Приехали к вам из жарких стран, жили там, тихо поживали. Но захотелось вдруг прохлады. Ой, надоели нам бананы. Захотелось нам ухи, рыбки прямо с крови. Мы симпатичные ребята, вы приглядитесь, просто класс. Такие редкость ведь у вас. На фестивале вас встречаем и подарки вам вручаем. Давай, молодцы! Иреп тоткан балыклардан пешерелгән уха. Менә монда да бар фаршированный балык. Күренеп тора, сез монда профессионально бөтен әйберне. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Сезне бүгенге бәйрәм белән Югары Тәңгермән авыл җирлегенең назлы гөлләр, кызлар йолдызлары сәламли. Без эшләгәндә алып бул, сөйләгәндә балык бул дигән девиз астында эшлибез. Без гореф-гадәтләребезне саклап, мәдәниятебезне, телебезне үстерүдә үзебездән зур өлешләр кертәбез. Туган авылыбызны яратабыз. Туган авылым урамын кабат-кабат урадым. Баш очымда кош сайрады, бәхетемә юрадым. Молодцы! Эй, шушы карт белән яшь гомерләрем үтте, бер нәрсә дә күрмәдем, күрмәдем. Хатыннар концертка да йөри алмыйм, шушыны саклап утырып. Ярар инде, карчык, чәпчемә инде, чәпчемә. Бөтен кеше кредитта, бөтен кеше ипотекада. Бүген Балалар кайтуга дип саклап торган иң тәмле балыкны пешердем бүген. Февраль диеп, салкын дип ятасың шунда өйдә бот күтәреп. Ничек килдегез сез безгә батмаенча диңгезгә? Ничек килдегез сез безгә батмаенча диңгезгә? Кадерле кунаклар безгә, хөрмәт итик сезгә. Кадерле кунаксыз безгә, ни хөрмәт итик сезгә. Безнең исем алтын балык. Безнең девиз суны ут алмас, алтынны тут алмас. Сездәй кадерле дусларны сыйлыйбыз хөрмәт белән. Ухабыздан авыз итеп, узыгыз әйдә, түрдән. Хөрмәтле кунаклар, сезне Бикбау авыл җирлегенең алтын балык төркеме сәламли. Безнең девиз алтын балык, кап, кап, боз өстендә ялтырап ят. Безнең җыр. Уха диләр, уха диләр, уха балык супасы, баш миенә биш кайнар, шуласы, эй, ухасы, ухасы, замечательная, итеп каралмады, обязательная. Так, молодцы. Давай. Так, давай-ка. Безнең исем! Балыкчы Аю! Безнең девиз! Балык! Боз өстендә ялтырап йөр! Безнең җыр! Махсус Уха фестивале өчен язылган җырны тәкъдим итәбез. Җәен кышын балык уйный Минзәләм суларында, шул безнең аю уңганнары балык ярышларында. Безнең аю уңганнары балык ярышларында.